Жизни. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новый год опять к нам мчится. Чудо ведь должно случиться. Ждать осталось так недолго. И огнями горит елка. Каким он будет, этот праздник? Что принесет с собою вновь? Я знаю, принесет он счастье, надежду, веру и любовь. Хәерле кич, кадерле дуслар! Исәнмесез! Сезне чын күңелдән якынлашып килгән Яңа ел бәйрәме белән котлыйбыз. Маймыл елын күптән күрмәгән кызу көннәре, тынчу төннәре белән исән-сау, бәла-казасыз уздырып җибәрәбез шикелле. Дорогие друзья, вот и наступает новый 2017 год. Каждый, безусловно, каждый из нас, независимо от профессии, пола, возраста, верит в чудеса. Каждый думает, каждый желает, что новый 2017 год будет еще более теплее, лучше и счастливее. А что мы сделали для этого? Спросим себя сами. Маймыл елы узып китәр, әтәч менәр тәхеткә, Кикирикук дип кычкыруын юрыйк, дуслар, бәхеткә. Маймылга да зурдан иде өмет, ашаттык күпме банан. Йоклаудан башы чыкмады, булмады файда аннан. Маймыл җылы яратканга кызу тотты көннәрне. Салкынча һава суларга көтеп алдык төннәрне. Кайгы-хәсрәт күрмичә, дошманга сер бирмичә яшик әтәч елында. Киләсе ел бит булачак власть әтәч кулында. Бабай, безне бит тирә-як авылларда да көтәләр. Әйдә, барып килик әле. One, two, three, four! Таныдыгызмы мине? Мин сезгә яңа елны ятырга килдем. Беләм, көтеп тордыгыз сез мине. Нинди шатлыклары белән, нинди уңышлары белән килер әтәч елы дип тордыгыз инде. Мин иртән иртүк киккерекүк диюгә барыгыз да торсагыз, димәк, сез бәхетле кеше булачаксыз. Иң мөһиме, минем кычкырганны тыңлап торыгыз. Димәк, аркы якка кояш төшкәнче йоклап ятмыйбыз инде. Димәк, тырышып эшлибез. Югыйсә, соңгы арада дөньяның рәте китте. Күбрәк йокы симертә башлады. Ана, минем хуҗа да кичә малаен өйләндереп туй ясаган иде. Бүген эшкә дә барырга йоклап ята. Күз хәзер әле мин аңа күрмәгәнен. Киләсе елда мин аны өсте табана биетәчәкмен. Нәрсә бу төне буе бер әтәч белән саташып чыктым. Нәрсә соң ул? Әллә хуҗа мондый? Маймылы да хуҗа. Әтәче дә хуҗа. Ышанды ди монда бар. Ул кичә туйда күбрәк киткән бугай ахрысы. Нәрсә? Хәзер алдашмаса яшәргә кушамы? Яшәрсең бу дөньяда алдашмыйча. Кулыңнан килсә яшә. Чистый күбрәк салганмын, колакта ишетеләме? Кош-кортны суеп бетердек бит туйга. Колакта ишетелә бугай ахрысы. Ул кош-кортларны суеп йөргәндә айлак идеңме син? Эпи свежий идем. Кем белән сөйләшәм соң әле мин? Әйттем бер әтәчнең башы чыкмай. Кайдадыр качып калган өч чукынган, а? Кайда икән? Исерек баш! Аяк астыңда йөрдем бит! Аяк. Вообще, вообще эшкән юк. Кой әле. Кил әле, кайсы чукынган. Нәрсә мине бөтен кодалар алдында мыскыл итәргә итәсеңмени, а? Мыскыл итәргә итәсеңмени? Ладно, бар инде, бар, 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 йөрмә монда, бар. Бар. Көш, бар. Бар йөри. Җәйдәме җиләк бөрлегәннәре белән без яшибез кодаларның бер дигәннәре белән. Без яшибез кодаларның бер дигәннәре белән. Сәлам, кода! Молодец, кода! Молодец! Кил әле, кода. Куй әле гармуныңны, куй. Әйдә. Коданы алып килеп утырыйк әле. Әйдә әле. Эй, кода, ни хәлләрдә яшәгән хәзер? Ой, сөйләмә инде, кода, сөйләмә. Кичәгедән соң монда. Эй, кода, утыр әле, әйдә. Ну, кода, мин әйтәм, рәхмәт. Ике көн бит рәхәтләнеп тыңладык синең гармуныңнарына. Кода, бушка бит. Кара әле, син үзең дә уйный беләсеңме ал гармунда? Кода, мин болай өздереп кенә әйтәлмәйм шул. Әйтәлмәйм өздереп кенә. Анысы ничек карыйсың инде аларны? Уйлап караган юк. Бер тырыштырып караган идем дә, что-то тавышы чыкмады. Эштә калаймы? Эштә калай. Эй, яра, кода, үскәч өйләнерсең әле, бигрәк бәләкисең әле. Не, кода, зато син, малай, акырып җырлыйсың бит, ә? Ну, моңы юк, конечно. Зато чын йөрәктән, чын йөрәктән. Шулай, шулай, кода. Мәйтәм, не, кода, менә безнең балалар бик тиз тотындылар бит әле. Бер очраштылар да, уже туй. Эй, кода, сөйләмә дә. Шул хәтле авылның бер урта җирендә, клубта шыгырдатып туй ясадык бит, ә. Бөтен тирә-як шаккатты бит, шаккатты. Сөйләмә дә, кода, сөйләмә дә. Эй, кара әле, ЗАГСтан кайтканда теге 30 машина дилбегә кебек тезелеп кайттык бит, ә. Сүз дә юк. Теге, Себердәге яшь коданы әйтәм. Әллә каян лимузин заказа иткән булган и. Шунда йортка керде дә, борыла алмый шунда калды. Әле дә кайда, әле шунда утырам әллә? Инде хәнә балалар тау шуалар өстеннән күршеләргә кәртәләрен сүтәләр, ничек алып чыгарга дип. Эй, кода, шулай булыр, булыр. Менә кода, син салют атканны күрдеңме әле син? Күрдем. Мин бит шуны ике йолдызга тигәнен күрдем, әйе? Эй, күргәнсеңдер, кода, күргәнсеңдер. Ул хатның өшүеңә. Шулай дисеңме? Эй, алай гына түгел. Мин үзем дә әллә ниләр күреп бетердем кичә генә. Эй, кода, сөйләмә генә, кара. Балаларны әйтәм, балаларны. Берсе ата күгәрчен, берсе инә күгәрчен. Гөрләшепләр яшиләр инде, ә? Сөйләмә дә инде, кода. Әй, күпме гөрләшерләр тагын, белмим. Эй, кода, менә салют дигәннән бөтен тирә-якны шаккатырдык бит, ә? Кешеләр аптырады. Кем малай өйләнә? Хөснуллинның малае өйләнә. Ә кемнең кызы кияүгә чыкты? Наконец-то. Аркулинның кызы кияүгә чыкты. Шулай бит, кода, а? Ой, кода, менә. Шулай, кода. Ну, кода бер үпкәмме? Сиңа бер сүз бар бит әле, а? Әйт, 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 кода, эшеңдә калмасын. Кода, менә туйда карап утырдым, утырдым да, но бит сезнең яктан 17 кунак артык, әйе. Хәттәш, кода. Әйе. Башкача эшең юк әймени. Безнең яктан килгән кунакларны туйда санап утырмасаң. Но бит, кода, кафега бит хатын уртак түләйбез. Әйе. Алай булмый бит ул. Эй, Алла! Кода. Сөйләшеп утырасызмы? Әтәсе. Инәсе. Эй, менә, икенче куплеттан һәм җырлап утырабыз әле, икенче куплет. Ярар, ярар. Эй, кода, ни хәлләрдәсез? Эй, әйбәт әле, кодагый. Ничек йокладың? Эй, какой йоклау, какой йоклау. Кодагый белән төне буена акча чутлап чыктык. Ничек инде кодагый белән акча чутлап чыктың? Кодагый бит төн буе минем янда йоклады. Әй, кода! Башта кодагый белән шутлый башладык та, шутладык, шутладык та. Аннан соң кодагый әйтә, мин кереп ятам, йокым килә ди. Шуннан ул кереп китте дә, төне буена бер үзем шутлап чыктым. Тукта әле, кодагый, нәрсә эшләп яшьләрнең коробкасы синең кулда әле ул? Нишләп миндә булмыйча? Кемдә булырга тиеш? Кем малаен өйләндерде? Әй, мәтәсе! Әйе, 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 әйе. Карчык, кара, анда нема, карадыңмы әле син? Киленнең расходлары капланганмы, әзрәк, юкмы? Каян каплансын инде, каян каплансын? Сез үзегез күпме салдыгыз соң? Ә-ә-ә! Карале. О, безнең туганнарымы, безнең туганнар! Круглый сумма салганнар! 20 мең! Вот акча ичмасам бу. Хәер. Әйе, круглый сумма. Вот акча ичмасам. Эй, Алла. Туктале, туганнар. Дөрес түгел бу. Без туй алдыннан бөтен туганнар белән җыелышып, талашып, сугышып, һәр гаилә 3000 салабыз дип сөйләштек. Салган булырга тиешләр. Юк, юк анда, салынмаган, юк. Ярай. Булмаса булмас, әйдә. Ничек инде ул алай? Юк, юк анда юк. Бер дә салынмаган. Шутладык. Әйдә. Кода. Алай булса, чыгып Мин Әле сез бөтен нәрсәне акчага саласыз. Нигә нәрсә булган? Мин үземнең өемнән 15 банка тозланган кыяр алып килдем. Кәбестә, помидор, бөтен Бөтен кош-кортымны суеп бетердем. Нишләп петрушка белән укроп өчен акча алмадым әле, оятсызлар. Кит, кода, кит инде. Кара, кеше башына 1500 түләп ашамаймы? Петрушка белән укроп чутлап утырасың, тамагыңа тыгылгыры. Сугышмаенча булмас, пожалуй. Эй, кит әле, әтәсе. Шундый матур бәйрәм көне сугышып ятып булмас инде. Әнә, әнә тегендә кызлар, пишәләр җыелып яталар хәзер монда. Килеп, Кайда? менә пишәләр, хәзер безнең туен тикшерәләр. Тагы безне чәйниләрме икән ди. Бар, кода, бар, бар, бар. Кереп утыр үзеңә, бар. Эй, Бар. сезнең кебек оятсыз кодаларны күргәнем дә юк. Бигрәк әйбәт. Оятсызлар. Бар, бар. Әйдә, әтәсе. Эй, Алла. Әйдә, әнкәсе, әзрәк тынычланмай булмай кереп. Давай, әйдә, әзрәк тынычланып. Әз генә, бер 100 грамм, бер 100 грамм тынычланмай булмай. биергә, Имән идәнне кирәк, Имән идәннәр өстенә такта паласлар кирәк, Имән идәннәр өстенә такта паласлар кирәк. Сезнең өчен җырлый Диана Галимзянова. Каршы алыгыз алкышлар белән, дуслар. Тынычландым. Шап тынычландым, әнкәсе. Тынычландыңмы? Нәмә хәл? Чистый йөрәк беткән монда. Беттеме? Яра, яра. Менә әтәсе әзрәк кенә тынычлыгыңны бозам әле мин синең хәзер. Тагы нәрсә? Кода! Тагы нәрсә? Кода! Кодагый! Чыгар, Булмагач та булмас икән, сезнекеләрдән мәйтәм. Кара, записка язып тыкканнар бит акча урынына. Кара син аны, кит аннан. Ничек әйдә бу калы калы карчык? Нәрсә дигәннәр укуда оят. Сыер ике бозау китерсә, тугач шунсыннан берсен савырмын дигәннәр. Һа, дөрес, дөрес. Сәлим сыер ул, буаз ул, диләвер бирә. Буаз ул. Кайчан бозаулый алу? Ул сыер бозаулаганчы балалар торалармы әле? Юкмы әле, аны кем белә? Ә, икенчесе карчык, Хәзер икенчесе. икенчесен дә укып күрсәтәм. Кит әле. Гафу итегез, кредит түләсем бар, кредитны түләп бетергәч савырбыз дигәннәр. Ансын точно сезнекеләр язган. Юк, юк, безнекеләр алай Безнекеләр анда шин, Себергә. Юк, юк. Авылда урын тапмаганнар. Анда Себергә барып кредит түләп яталар. Юк, дөрес сөйләмисең, кода, һич кенә дә дөрес түгел. Кара аны, кода. Әйткәч, әйтим инде, малай. Нәрсә? Яткач кичә генә хатын тоже бер конверт ачып күрсәтте. Әйе. Анда язылган: Кода, бу туйга акчаны сала алмыйм, теге туйда күбрәк салынган, гафу итәрсез дигән. Нәрсә? Сезнең тагын малаегыз бармыни? Малаегыз өйләнгән дим анда. Кода, кода, ачуланманы, тукта. Улар бит юри генә, болай гына өйләнеп караганнар иде. Пүчтәк ул, болай гына ул. Күңелең алма син аны. Кода, Күңелең кода. алма. Ай ярым никах белән дә торып каладылар да яшәй алмадылар. Ана шул малайның беренче хатынының әти-әнисен чакырган идек инде ул. Әйе. Әлеге дә баягы. Шулар гына иде. Алар нәрсәгә кирәк? Бәй, ничек кирәкми? Безнең ул кода бик зур урында эшли. Әйе. Балаларга квартира белән ярдәм итәрләр дигән иде. Безгә квартира кирәкми. Бәй, ничек кирәкми дип куям. Кичә бит үзегез туй котлап, ике бүлмәле фатир бүләк иттегез. Ансы нәмә дигән сүз тагын? Син нәмә? Квартира салабыз дип лыгырдап утырдың менә кичә. Авызың таянмыйча. Ну, карчык, нишлим соң? 70 кеше арасында бит бер бәрәм бирәм дип утыра алмыйм. Сер бирәсе килмәде. Өш, шул телеңне тыя белмәдең инде. Э, үзең Нәрсә үзең? минем һәр әйткән сүземә 30 тешеңә ыржайтып дип утырдың түгелме соң? 70 кеше кул чапканда нәрсә диясең? Дип утырасың инде, кая барасың шулай әйтмичә? Монсы тагын нәмә дигән сүз? Дип утырасың түгел. Туктале, кода. Нигә син бик әтәчләнәсең әле? Үзең Шевроле подарить иткәнеңне оныттыңмыни? Точно Э, кода. кара, ачкычын миңа әйттереп йөридең. Нәрсә? Каян ул? Келәт ачкычы мени? Әйе шул. Әйттемме? Шевроле кая, кая Шевроле? Үзең әйттең бит. Кара. Туктале, не, нинди Шевроле булсын? Нигә, кая? Үзең бит ачкычын селтей-селтей белә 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 бит Менә. әйтә әйтә. Беләсең. Бөтенне сатып Шевроле алайыммыни? Нигә? Ә, сез теге, ни диясездер, копейканы сөйләгәнмендер. Теге 89 елда. Эй. Кап нигә дә утилизациягә дә алмадылар. Менә аның ачкычы. Менә шул шул кирәк менә. Бәләлә аласы. Юк, тукта, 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 кода. Барып караек теге машинаны. Әйдә, барып карыйк әле. Торып Нәрсәсе та бар икән? әле. Алкышлар белән каршы алыгыз, дуслар. Сәхнәдә район мәдәният йортының гүзәл халык бию ансамбле, Дагыстан биюе. Алкышлап каршы алыгыз, дуслар, сәхнәдә Райхан төркеме. Могҗиза юк дисең җирдә, Яңа ел үзе тылсым. Акылларның яктылыгы Яңа җыр ялап тусын. Яңа ел ул яңа өмет, Яңа җәй, яңа кышлар. Бәхет яңа һәрбер мизгел, Янәшә булса дуслар. Яңа ел ул яңа өмет, Яңа җәй, яңа кышлар. Бәхет яңа һәрбер мизгел, Янәшә булса дуслар. Яңа ел утлары бизи матур яшьлек урамын. Гашыйкларны алыштырсын яңа хисләр бураны. Яңа ел ул яңа өмет, яңа җәй, яңа кышлар. Бәхет яңа һәрбер мизгел, янәшә булса дуслар. Яңа ел ул яңа өмет, яңа җәй, яңа кышлар. Бәхет яңа һәрбер мизгел, янәшә булса дуслар. Яңа елга яңа юллар, яңа офык ачылсын. Яшәү үзе могҗиза бит, яңа ел үзе тылсым. Яңа ел ул яңа өмет, яңа җәй, яңа кышлар. Бәхет яңа һәрбер мизгел, янәшә булса дуслар. Яңа ел ул яңа өмет, яңа җәй, яңа кышлар. Бәхет яңа һәрбер мизгел, янәшә булса дуслар. Янәшә булса дуслар. Эй, куда? Бу, һәр яргыңа өстәп бирсәләр дә алмаслар. Шуны машина бирәм дип бирә. Бөтен нәрсәне акчага каерып бетерәсез, әйме кода-кодагыйлар? Беләсегез килсә, без сезгә Карпат таулары һәм чәкчәк алып килдек. Ике каз алып килдек. Ә сез нәрсә нәрсә алып килдегез? Эй, кода, ул казларыңны өстәлгә чыгарып утырткач, җир тишеге булса, җир тишегенә төшеп китәр дәрәҗәгә җиттек. Кереп китәдер икән, дөрес әйтәсең. Кайда үстердең ул казны? Кайда үстердең? Бәбкә бит ул, бәбкә. Бәбкә генә дисеңме, әтәсе, бәбкә генә дисеңме? Каз да түгел, бәбкә дә түгел, үрдәк иде ул. Ох, үрдәк. Нинди үрдәк булса, икесе дә каз иде. Бәбкә иде димен бит инде, бәбкә иде. Ey Allah. Үрдәк кебек, үрдәк. Ey Allah. Өстәлгә чыгардың инде күрдек инде күрдек. 70 кешегә мәктәптәге үтүле казны кискеләп куйган шәйме итә биргәч. Ну, нәрсә чатасың инде? Аның бит әле тегесен әйтәм, тегесен, тегесен. Алып кайтып киттеләр бит икенче казны син күрдеңме? Эй, алып Ну, бездә йоласы шулай. Берсен бүләк итәләр, икенчесен алып кайтып китәләр. Ну, нәрсә чатасың инде? Просто безнең ана каз, ата үрдәк белән йоклаган собака. Башы. Уларның казлары да гулять итә торган була. Кызлары ниндирәк икән? Эй, Худа! Карпат таулары хәтле чәк-чәк китердем дисең. Әй, шул. Беләсең килсә, ул чәкчәсен чәкчәген ашайым дип, баҗаның ике протез теше сынды. Әйе, Вот, вот. анда күпме помада, күпме накладной тырнаклар торып калды. Син нәрсә, нинди бал белән сыладың аны? Момент клей белән сынагансың бит. Нинди клей булсын? Озаграк торсын, озаграк торсын. Кода, үзең беләсең бит инде, минем хатын марҗа бит инде. Каян белсен инде ул татарча чәк-чәк пешерергә? Эй, кода. Кодагый болай бик ошады. Туйда бит бөтен кеше белән биеп чыкты. Шунда биергә берәр бакча юкмы? Бирәм сиңа марҗаны әнә, кара малай эшләп тора. Ну, нәрсә дим инде, кода? Ты армиядән ияреп кайт инде, русча белмәгәч. Ничек инде? Ну, ты армиядә шофер башын килдек тә инде. Ну, син Шуннан ни? даешь. Кайтыр вакыт җиткәч, прощай дип әйтер урынына, до встречи дигәнмен. Мин поезд белән кайтуыма, ул самолет белән кайтып, кайтуыма әнкәй белән чәй эчеп утыралар. Вот марҗа. Шуннан калды инде ул. Марҗа. Вот Ярар, мөхәббәт кылган инде ул, Мөхәббәт, мөхәббәт. мөхәббәт. Ярар, әйдә, бик моңаеп китмә әле. Алай булгач, әйдә, без дә кереп чыгабыз. Әйдә, алайса. Әйдә, әйдә, кызым. Сезнең җылы алкышлар алдында сәхнәгә Светлана Галиеваны чакырабыз, дуслар. Алкышлар сезнең тарафтан. Бәйрәм белән, Яңа ел белән. татарлары биюе. Башкара Иске Балтач авыл биләмәсе бию коллективы. Сашенька! Сашенька! Не видели моего Сашеньку? Сашенька! Сашенька! Эй, кодагый! Эй, Сашка, кодагый! дорогие, проснулись уже? Эй, кодагый! Эй, эй, Морҗа, морҗа инде. Бабай! Общайся да, общайся да, Мамаева не трогайся. Что трогаешься аны? Ялама, ни ялайсың? Яланган ул, ана үзенекен яла. Сашенька, Сашенька, что она говорит? А, да, не, не щипай, говорит, не лежи. Так я же не лежу, я ж стою. Ну, не Марусенька, эй, не лежи. Эй, карале. Карале син, пельмень кабар. Теге, нимә дип әйтәм? Раздуй пельмени. Ну, чтоб опухли, как твои груди. Ну ты шутник. Ну, кода гомер авырышчаны. Надо ведь выпить, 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 выпить. Гомере рәхәт үтә икән. Минем Маруся шәпме? Шәп-шәп кодагый. Ой, сват. Әйдә әле кода, җибәр әле берне. Кода, син дә тартынып торма. Эй, Марусенька, без дә эчәбез. Конечно. Дәсе. Эй, Әллә мәйтәм эчмисеңме? Карале, әле аек баштан әйтә торган сүзләр күп әле. Эчәм. Эчәм әнкәсе. Ни? Эчкәч ул әйтергә рәхәтрәк ул. Сугышырга да рәхәт. Әйе. Ярар, кода, кайткан закус итәрсең әле. Күрдеңме менә? Бар инде, бар, пельменеңне ыздуй. Бар. Ладно, я сейчас пельмени сдую. Бар, бар. Ярар, бар инде, бар, пельменеңне сдухай кит әле. Бар инде, бар, бар. Не, кодагый, мин әйтәм, теге минем хатынны пельмень ызды киткәненә ышанмыйм инде бит. Әйдә әле син, Юк инде. бәлеш, татар бәлешен салып җибәрәсең. Во, во, во. Татар хатыннарының ул бар белгәне бәлеш инде. Ай, ай, ай. Татар, ну, марҗа булса. Татар кешесенең бәлеше дә тәмле була. Ну, Ярар. әтәче дә күктә булып күренер инде. Ярар, мин хатын янына кереп чыгыйм әле. Встречайте, друзья, русский танец «Моя Марусечка» исполняет народный танцевальный коллектив «Гузель». Как-то вечерком с милой шли вдвоем, а фонарики горели. И при виде их на момент притих, и сердца наши замлели. Люди в масках, разных сказках дружно начали плясать. Был я очень рад ночку всю подряд веселиться, танцевать. Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить так хочется, и как приятно, хорошо танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить так хочется, я весь горю, тебя молю, будь моей женой, эй! Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить так хочется, и как приятно, хорошо мне танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить так хочется, я ведь горю, тебя полю, будь моей женой. Эй! Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить так хочется, и как приятно, хорошо мне танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить так хочется, я ведь горю, тебя молю, будь моей женой. Эй! Каршы алыгыз, дуслар, сәхнәдә Рәзидә Әхмәтова һәм Алсу Әхмәтзаһиева. Сусамшы. югы. Котны алдың бит. Түзмәдем түгел, түздем. Чыршы астында, кар эчендә күпме утырырга була туңып. Үзең өйдә булсаң да, ничә тапкыр чыктың җайланырга. Оятсыз! Син бит зат клуб, эшеңне оныттың. А народ ждет зрелища! Бар әле, кереп кит әле. Нинди зрелище? Ана бит, бөтен нәрсәң әзер. Итмәсә әнә, товарищлар, ярдәм итәргә әзер. Хәзер ярдәм итәбез диделәр. Бе. Послушанныйда укыган идем, билетлар юк дип, бында Булат белән генә кергәннәр утырам. Карале. Булат, сыздыгы китәрсең монда Булат культурада. Булат эшләмәй дә эшләмәй культура. Эшләмәсен, ничек эшләмәсен. ТНВны ачсаң да балтач, БСТны алсаң да балтач. Теге җилкәсе пычыткан Әстерханга барган ди, Кырымга хәтле барып җиттек. Эшләмәссең монда. Э, кстати, ана, безнең начальник Дамир Мәүхан сүзе килеп ята. Хәзер ул әйтер нәрсәләр эшләгәнне. Әйдә, Дамир Мәүхан. Хәерле кич, хөрмәтле безне, сезне, гомумән, бер-беребезне яратып өлгергән тамашачыларыбыз. Рөхсәт итегез сезне туып килүче 2017 ел өр-яңа ел белән чын күңелдән тәбрик итәргә. Хөрмәтле Хөрмәтле дуслар, 2016 ел 365 битле язмалары белән тарихка торып калып ята. Һәм дә инде аның үзенең нәтиҗәләре дә бар. Билгеле булуынча, үткән елны район авыл биләмәләре арасында һәм дә инде район оешмалары арасында менә шундый матур фестиваль конкурслары үтеп, зона һәм республика күләменә дә әверелделәр. Безнең уңышларыбыз да бар, шуның белән дә уртаклашып, сезгә дә ишеттереп, дусларыбыз белән шушы күчтәнәчләребезне дә өләшәсебез килә. Хөрмәтле дусларыбыз, инде зона конкурсында безнең оешма Балтач районы икенче урынга лаек булды. Алкышлап алыйк, дуслар. Ә инде республика күләмендә үзебезнең Балтач данын яклап, Егетләребез чыгыш 19 декабрь көнне Конгресс-холлда чыгыш ясадылар һәм дә инде аларның чыгышларын карап, озатып бару үзе бер горурлык. Ни өчен дигәндә, шушы концерт программасында яр сәгать ярымлык кына программа, 19 районнан безнең Балтач егетләре булуы үзе бер дәрәҗә, үзе бер куаныч дип әйтәсем килә. Алкышлап алыйк әле, дуслар, сезнең өчен, безнең өчен. Ни өчен дигәндә, хөрмәтле дусларыбыз, сезнең катнашлык белән, сезнең җылы алкышларыгыз белән озата барылган менә шушындый тамашалар безнең инде нәтиҗәләрен күрсәтә. Рөхсәт итегез, хөрмәтле дуслар, республика Мәдәният министрлыгы һәм Республика иҗат үзәге ннән килгән грамоталарыбызны шушы коллективларга тапшырып үтәргә. Дипломом второй степени награждается танцевальный коллектив Старобалтачевской школы номер один и дуэт, семейный дуэт Гайфуллиных. Пожалуйста, директор школы на сцену. Также приглашаем на сцену редакцию районной газеты. Рәхмәт, таза икән булыгыз дип әйтәсем килә. Редакция районной газеты готовится Центральная районная больница. Шушы ук эчтәлекле хат белән без инде ни өчен алай икән дигәндә, иптәшләр, без җыелма булып, инде җыелма коллектив булып бию салган идек. Шушыны без э, үзебезнең зона Борай җирлегендә күрсәтеп, шушы икенче урынга лаек булдык. Центральная районная больница. Лилия Гафиевна, сез бар идегез төсле шушы залда. Рәхмәт. Һәм дә инде, хөрмәтле дуслар, шушы данны яклаучы дип әйтәбез инде, егетләребезне чакырабыз. Балтач элемтә бүлеге егетләрен шушы ук грамота белән элемтә бүлеге бүләкләнә һәм дә инде егетләр Алмаз Шәрифуллин һәм Айдар Галләмовлар. Һәм инде, хөрмәтле дуслар, инде менә район җитәкчесе җитәкчесе булышлыгы белән алда әйтелде бит инде, безнең район мәдәният йортында эшләүче бер төркем хезмәткәр Кырым җирлегендә дә балып барып кайтты. Ул инде бөтен Рәсәй түгәрәк уен фестивале. Анда да без үзебезнең өлешебезне дә, үзебезгә инде төшкән көмешебезне дә алып кайттык. Диплом белән бүләкләнеп кайттык. Аның җитәкчесе Камилә Халикова. Хөрмәтле дуслар, берсен әйтмичә булмый инде. Эшләгән кешенең нәтиҗәсе дә була, эшләгән кешенең әз генә җитмәүчелек җирләре дә була. Без аны гәзит битләреннән, интернет челтәрләреннән укып, күреп торабыз. Ә инде бүгенге Яңа ел тамашасына килгәндә, хөрмәтле дуслар, чын мәгънәсендә менә шушы әле чыгыш ясаганнары инде Яңа ел бәлешенең эп свежий ингредиентлары дип әйтәсем килә. Беренче тапкыр шушы биюләр, җырлар чыгышлары белән менә шушы сәхнәдә сезнең тарафка әзерләнгән программа белән чыгыш ясыйлар. Аларга да һәвәскәр артистларыбызга да шушы форсаттан файдаланып, рәхмәт сүзләребезне белдерәбез. Ә инде рәхмәт сүзләребезне белдерәбез безнең алкышлар белән. Ә инде, хөрмәтле дуслар, рөхсәт итегез, тагы да бер тапкыр сезне чын күңелдән якынлашып килүче Яңа ел 2017 ел белән тәбрик итәргә. Сезнең барчагызга да корычтай сәламәтлек, гаилә бәхете, тормышлар тыныч булсын. Инде үзебезнең кулларыбыздан гына килә торган малга максатларыбызны куеп, шуларны инде тормышка ашырсак иде дигән теләкләрне җиткереп, бәйрәм кичәбезне дәвам итәбез. Бәйрәм белән, дуслар! Майтханов, бик вакытлы килеп чыктыгыз. Бер ярдәм кирәк бит әле менә шуның хәтле генә. Ә нинди ярдәм? Монда сүз чыкмастай кеше юк. Кичә малайны туйга биргән идек. Баш та эшләп бетмәй. Менә ничегрәк дәвам итәргә бәйрәмне? Баш өслеме? Бәйрәмне, хөрмәтле иптәшләр, мин болай читтән карап торам, бик, бик организованный барган төсле. Ә инде барыбызга да билгеле булуынча, 2016 ел кино елы булып үткән иде. Әнә шуннан бер кадр дип әйтик инде кирәк. Во! Шуннан инде теге югары оч Рәмил малае диләрме, бик матур җырлый. Конечно, берничә тапкыр аны әллә үзе калды, әллә алып калдылар. Армиягә соң калган, армиягә китәргә тиеш иде. Ул китеп өлгермәгән, аны да җырлатырга кирәк. Өч мәртәбә военкоматта бармай йөрде. Өч ел. Өч ел да бармый йөрде. Менә бу елда эзләп карыйлар, бәлки. Булды. Рәхмәт, йөгердем. Йөгердем, өзлектем. Бәйрәм белән, дуслар!